Сәлем дуслар! Сезнең экраннарда яшьлек тавышы тапшыруы. Һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Май айы май булып күңелгә ятта диләр, чөнки ул ялларга иң бай булган ай. Безнең резидентлар майның беренче көнен ничек каршы алачаклар? Гомумән, ял көннәрендә нинди планнар коралар? Бүген шуның хакта. Сез әзерме? Без һәрвакыт әзер. Киттек. Хит парадыбызның кагыйдәләре буенча һәр атна иң аз тавышлар җыйган резидентыбыз 10нчы позициядән төшеп кала. Игътибар экраннарга. Чәчәкләре сулмас гөлем ул бит безнең мәхәббәт, тоеп шушы гүзәл хисне яшәүләре мең рәхәт. Син миңа, мин сиңа кадерле, матур җыр итик гомерне. Аңлата күзләр, кирәкми сүзләр, бәхеттән балыкы йөзләр. Син миңа, мин сиңа кадерле, матур җыр итик гомерне. Аңлата күзләр, кирәкми сүзләр, бәхеттән балыкы йөзләр. Әлеге минутта хит парадыбызга яңа башкаручы аяк баса. Алкышлар белән каршы алабыз. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Кошар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән
Байкалуымча, күпләр 1 май бәйрәмендә туган якларына кайтырга тырышалар. Лилия Яруллина да әти-әниләре янына ашыга. Аңа һәм аның туганнарына кайнар сәлам юлыйбыз. Һәм 1320 номерда Tower дип башлап 034 коды белән SMS хәбәрләр җибәрәбез. Sarayında altın mercan, satılgan naz dünyası. Padişahım azgağına, yüreğinle tınlaşı. Padişahım azgağına, yüreğinle tınlaşı. Ekiyet tülgülüşün varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Ekiyet tülgülüşün varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Üstelinden yine yok, baylığın şikten aşkan, canımdağına jil dağın, köngülden tınlık kaçkan. Canımdağına jil dağın, köngülden tınlık kaçkan. Ekiyet tügülüşün varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Ekiyet tügülüşün varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Kara tünün kanatına yaşırma yaşlı güzel, yürekке buyruk bulmay, köpme bulsan da tüzel. Yürekke buyruk bulmay, köpme bulsan da tüzel. Ekiyet tügelişin varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Ekiyet tügelişin varlık məhəbbətin, siz baylık yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. Yaratusuz gümüşlerin, altınların bir aylık. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Məhəbbətin siz baylık. Алсу Валюлина өчен 1 май эш бәйрәме. Шуңа күрә бу көнне ул авылга кайтып, туганнары белән бакча җыештыра, өй юа. Тырыш резидентыбызның әллә нигәсене яраттам җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына Tower дип башлап 030 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Актив булыгыз. Раз, два, три. Валиев! Ох, уже к среднему отряду вернее. Как же батар?
Ватан. Тылсым триосына да барып жеттік. Иртәгә 1 май көнне триода җырлаган Эльвира исемле кызның туган көне. Без аны шын күңелдән котлыйбыз. Исәнлек, саулык һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Ә сез кызларның Ага сулар дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номеры, тавыш 031 коды. Исемнәрең таң йылдызы, әле тудыңмы таңда? Арабызда сөю күпере, икебез ике ярда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Болындагы чәчәкләрне сиңа дип җыйдым таңда. Ниләрдер җырлады чишмә, ни тыңламадык шунда. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Дәрьяга кырказы ялгыз, ялгыз төшкәндер таңда. Карада шул кырказына, минем хәлемне аңла. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Ага сулар, суларда бие йылдыз, икебез ике ярда бир. Һәр ярда берәр йылдыз. Ә хәзер сүз мәктәбем дип җырлаган дуэт хакында. Руслан гадәттә 1 майга багышланган ялларны дуслары белән шашлык кыздырып үткәрә. Ләкин быел аның планнары бераз үзгәрде. Ул бу бәйрәмне туйда үткәрәчәк. Үзенекендә түгел, туйны алып барачак ул. Ә Динара иҗат кешесе буларак әлеге бәйрәмне сәхнәдә каршы алачак. Динара һәм Руслан өчен тавыш бирергә онытмагыз.
Фәйрүзә Сафаргалиева май айында туган якларына кайтып китә. Ә туган яганың Мари Эл. Аларның авылында кызык гадәт бар. Барлык балалар йорттан йортка йөреп, күчтәнә җыяларда пикникка чыгалар. Ә олылар инде шашлык әзерлиләр. Фәйрүзә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 036 кодын язып җибәрегез. Хатларын укыймада яңадан моңланам. Бергә чак бар иде, шул хакта уйланам. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Арада юл озын, күрешү мөмкинме? Күп айлар буена зарыгып көтимме? Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Адырсак та бәгырем, кышкы ак буранда. Сүрелми мәхәббәт, шигесер булганда. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Төшемә керәле. Киләсе резидентыбызга күчкәнче исегезгә төшерәм. 12-13 майда филармония концертлар залында театраль солянка узачак. Татар эстрадасының артистлары актер осталыгын күрсәтәчәкләр. Килми калма, бик кызык булачак. Ә хәзер сезнең экраннарда туган көн җыры белән Алсугөл. Бүген синең туган көнең, елга бер килә торган. Изге теләкләрне тыңла,
Киләсе резидентыбыз Азамат гомумән май айын ярата. Айрыша 1 майга багышланган демонстрацияләрне. Үзе дә аларда катнашырга тырыша. Бу ялларны ул дуслары һәм туганнары белән каршы алырга планлаштыра. Аның бәхетле бул җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 035 кодын язып җибәрегез. Бүгенге тапшыруның бронза медален яулаган җырчыбызның клибын бергәләп карыйбыз. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында бер элекке шашкандырма, бәхетең кулларыңда, яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бәхетләрең мәңгелек чишмә булсын, шул чишмәдә мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Разир Исмагыйлов май бәйрәмендә гел туган авылына кайта. Кайтмый калган елы юк әле. Туганнары, дуслары белән җылышып уха, шашлык пешереп үткәрәләр. Икәү бергә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерда тавыш дип башлап 037 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирегез. Яшьлек тавышы хит парадында 2нче урынны яулаган башкаручының клибын сезгә тәкъдим итәм. Күңелем туңган шақларда жылытасың назы биреп,
Bäğerimni sağışıtılsa Ertesin gülgene sıyıp Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitse gidik Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitse gidik Gözlerinden nur sibele Gökteki yıldız gibi Yılmayıvan ilham bire Gönlüm gitse biraz gidelim Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik İlhamşısı tiksinigine Janda tuğan jırlarının Barı sinigine uyattın Şirtip küngelemi kıllarına Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik Yazmış yazgan buranlarını Adaşmışa uçsa gidik Gümürlerinin azağına İkevi birge jitsek gidik İkevi birge jitsek gidik İkevi birge jitsek gidik Рамилә кичкенәдән май айларын дулкынланып көтеп алган. Чөнки бу ай аның өчен чыгышларга бик бай булган. Аннан башка резидентыбызның гаиләсендә бик матур гадәт бар. Алар туганнары белән җыелышып йортны, бакчаны җыештыралар. Шуннан беседкада бергә кичке аш үткәрәләр. Иң күп тавышлар җыючы бүгенге тапшырыбызның лидерын каршы алыгыз. Беренче урын киттек.
Менә инде тиз арада саулашырга вакыт килеп тә җитте. Сезнең белән яшьлек тавышы тапшыруы һәм аның алып баручысы Мөнир Рахмаев булды. Яраткан резидентыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Ялларыгыз уңышлы үтсен. Киләсе очрашларга кадәр. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Суперкостюм.ру кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Суперкостюм.руда карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.